Hayırlı saatler, hayırlı günler. Hürmetli Sahne Jurnal okuyucular, teatr sanatını sevişi dostlarımız, tamaşaçılarımız. Güzel hanım, tiyatr dünyası sizni üzüne nişik jelib etti? Oy, teatr oyuncular yaşlandı deyindi. Birinciden benim abim, babam okutuşular, 40 yıl boyu okutuşular болып işleyen kişiler. Hem bizde gumumen kitap okuylar idi. Bарлıq tuğanlarım, әнинең kitapxanası idi, bek zor idi. Hem biz nişleptir mine kichkineden piyesalar okuyorduk. Hatırlayayım әле хәзер дә 2 класста балалар озайтылган көн группаларында уйнап утыралар иде, дәрес хәзерләйләр иде. Ә мин пьеса укыйдым. Балалар китапханәсендә бер китапта калмагач, зурлар китапханәсенә язылып, нинди татар телендә нинди пьеса бар, барысын да укып чыкканым хәтеремдә. Һәм инде әлбәттә ул акыл каралы телевизордан элеккеге спектакльләрне карый идек, шул ук беренче театрлар, әниләр һәм бәбиләр, шул актрисаларга карап сокланып, эх, мин дә шулай уйнар идем, мин дә актриса булыр идем дип, үзебезнең күчмә театр ул вакытта без бит авыл малае, Исламия апаларны карап, шулай хыялланып үскән идек, менә шуннан керде инде ул миңа театр җине шулай багылды. Нинди рольләрегез сезнең үз холкыгызга, эчке халәтегезгә якын? Мин үземдә хатын-кызга хас барлык сыйфатларда бар дип исәплим. Әмма мин кырыс та, шук та, шаян да, ләкин җибегән инфантильный, русча әйтмешли, синий чулок, шундый образны гына үземдә күз алдыма китерә алмыйм. Көчле хатын-кызларны уйнарга хыялланам, шундый рольләрне яратам. Нинди рольгә гомердә дә ризалашмас идегез? Артист булып эшләгәч, менә 20 елдан артык төрле рольләр тәкъдим иттеләр. Баш тарткан рольләрем дә булды. Әйтеп тормыйм аларын. Беләсеңме, нинди рольдән баш тартыр идем? Яхшы, гениальный авторларның кечкенә генә эпизод роленә дә риза булыр идем. Ә инде талантсыз, мәгънәсез драматургларның иң зур роленнән дә баш тартыр идем. Талантлы язылган рольләрне яратам, талантсыз булса баш тартам, курыкмыйм. Сәхнә матурлыкны ярата дибез. Актриса буларак та, хатын-кыз буларак та һәр вакыт яхшы формада булу өчен нәрсә эшлисез? Үзегезнең аерым матурлык кагыйдәләрегез бармы? Ой, ул исәпкә килгәндә мин ялкаурак, бик үземне җитешү дәрәҗәдә кайгыртмыйм дип әйтер идем. Әмма мин бик көзгегә карарга яратам, бизәнергә яратам, бик матур итеп киенергә яратам, алкалар, йөзекләр, беләзекләр, ай саен матур күлмәк алырга яратам. Этикеткалары эленеп торса торыр, еллар үтәр, кияргә сәбәп булмаса да, менә шулай киенергә, матурлык бирергә яратам. Төрле режиссерлар белән эшләүнең нинди уңай һәм тискәре якларын билгеләп үтәр идегез? Төрле режиссерлар белән эшләүнең тискәре ягы гомумән юк аның. Ул уңай, бар тик уңай күренеш дип саныйм. Ничек инде менә төрле режиссер килсен дә сине бу режиссер бу яктан ача, икенчесе икенче яктан, ул бит бәхет. Ә бер режиссер белән генә эшләп, баткаклыкта, застойда яту белән тиңнәр идем мин. Төрле режиссерлар белән эшләргә хыялланам. Әз килсеннәр иде, эшләр идем күп итеп. Күптән түгел куелган полиционер спектакле җәмәгатьчелектә төрле фикерләр уятты. Сезнеңчә автор әлеге спектакль белән нинди фикер җиткергә теләгән? Мәктәптә сочинение яздыралар бит советлар заманында. Пушкин бу әсәре белән нәрсә әйтергә теләгән, Некрасов бу әсәре белән нәрсә әйтергә теләгән дип. Менә анысы инде спектакльне килгәч, тамашачылар үзләре кем нәрсә табырга тели, кем нәрсә күрәсе килә, шуны күрер. Әйе, чыннан да җәмәгатьчелек тарафыннан төрле фикерләр йөрде бу спектакль турында. Тискәре фикерләр дә бик күп, әмма мин тискәре сөйләүчеләргә рәхмәт әйтәм. Чөнки дуслар, белмәгән кешеләр дә шалтыратып, нинди спектакль ул, бигрәк шауладыгыз, бөтен дөнья яшьмәшә килде.
пригласительный биргзәл дип, теге билетлар бармы дип сорыйлар, билетлар да алып булмый. Шулкадәр зур реклама ясадылар менә бу тискәре фикер белән. Күбрәк тәнкыйтьләгез әле, ярыймы? Тәнкыйть яратучы, сөюче дуслар, күбрәк тамашачы килер. Юлыгызга җәймә дигәсем килә. Менә үзегез килеп карагыз спектакльне. Иҗат кешеләренә һәрвакыт төрле үзенчәлекле проектларда катнашырга туры килә. Сезгә катнашырга туры килгән иң үзенчәлекле проект нинди булды? Мин алай медийный дип әйтәләр бит инде хәзер. Кеше түгел, бик үзем атлыгып тормыйм. Тәкъдим ясасалар, иләк аша үткәреп кенә, уздырып кына шундый әйберләргә ризалык бирәм. Моннан берничә ел элек Нурания апа Җамали чакырды фильмда төшергә. Ышанасы килә дигән сериал булды, ул 4 сериялы. Бик куркып, карышып эшләсәм дә, башта куркып эшләсәм дә, ничектер минем иҗатымда беренче кино булды ул. Якты эз калдырды. Хәзер ярый төшкәнмен әле, Нурания апа рәхмәт дип. Хәзер дә яңа еллар җиткән саен шуны күрсәтәләр ул сериалны. Ярый яшәгәндә төшеп каламын әле дип, матур булганмын икән мин дип утырам үземә карап. Актриса буларак түгел, гади тамашачы күзлегеннән җавап бирегез әле. Кайсы сәнгать телен күбрәк якын итәсез? Театрмы, әллә киномы? Ой, дөресен генә әйткәндә, әлбәттә театр ул беренче урында. Ә кино мине камера яратмый дип уйлыйм. Үземне берәр съемкалардан соң берәр ел карамаска да мөмкинмен. Карамыйм, яратмыйм. Ансы шул, әмма дә ләкин театрны һәм киноны гомумән чагыштырырга мөмкин түгел. Алар икесе ике полюс сәнгате. Монда урынсыз дип әйтер идем хәтта. Театр театру, кино кино. Алар икесе. Әмма яратам кино да карарга, спектакльләр карарга да яратам. Димәк, башка театрларга да еш йөрисез, нинди жанрдагы киноны үз итәсез? Оят булса да әйтим инде. Бик театрларга бик йөреп булмый шул, нишләптер. Башта яра бала кичкенә әле дия шулай үстерек, хәзер үстереп җиткердек кызны бит. Әмма мөмкин булганча, вакытым булганча карарга тырышам. Ә киноларның бәлки ул бик сыйфатлы кино да булмас, бәлки ул сериал гына да булыр. Әмма артистлар яхшы яса, чын сәнгатьтә кайнап, чын хисләр тудырса, мин сериалда карыйм, яхшы сыйфатлы Голливуд фильмнарында карыйм, яратам. Яшәргә көч кайдан аласыз? Сезнең энергия чыланагыгыз? Ой, яшәргә көчме? Без йорт салдык Идел буенда. Агач йорт, Арат агачтан. Әз генә вакытыбыз булу белән, гаиләбез белән шунда китәбез. Андагы рәхәтлекне әйтеп сөйләп бетереп булмый. Урман. Вакытым булса, җәй буена, әйдә урманга, гөмбә җыябыз, җиләк җыябыз. Себерке бәйләргә яратам, себерке җыям, себерке бәйлим. Парлап, мунчабыз бар. Менә шушы урманга килеп керәм дә, урман исәнме? Мин килдем дип, шулай урман белән исәнләшәм. Хәзер күршеләр белән дә ияреп барашалар, ияләштеләр инде. Хәзер алар да минем кебек шулай киткәндә, урман рәхмәт сиңа. Каеннар себеркегезне җыйдым инде. Рәхмәт сиңа, тагын килергә язсын. Рәхмәт гөмбәләреңә дип китәм. Иртән торам да икенче көн, әйдә тагын урманга барыйк әле дип, иптәшем белән безнең урман эчендә, аннары соң көймәдә, Иделдә йөрергә яратабыз ирем белән, шулай икәү утырып чыгып китәбез. Тәмле әйберләр алып, берәр Голубой залив, анда бар шунда утрауларга чыгып, тәмле әйберләр ашап, шашлыклар кыздырып, аннары бакчамны яратам. 2 теплицам бар, помидорлар үстерәм, тавыкларым бар, шундый матур, төрле породалы, җонлы тәпиле. Күршеләремне алар салган йомыркалар белән сыйлыйм. Менә шушы табигатьтән алам. Анда бер нинди эмоциялар кайбер кешеләрдән арып, менә шушы дөньядан, шәһәрдән арып,
Тискәр эмоциялар юк, анда фәкать саф һава, чисталык, рәхәт. Менә шуннан энергия алам, яратам. Сез нәрсәдән куркасыз? Бөтен эшкә куркканнарым әйтеп салмыйм. Нәрсәдән куркасың, Ходай шуны алыр ди. Сөйләргә ярамый диләр. Дип әйтә иде Тәслимә Галиевна укытучым. Сөйләмә әйтмә дип, иң курккан әйберемне тартып алырга мөмкин дип. Беләсезме, нәрсәдән куркам? Яшеннән куркам. Стихиядан куркам. Кайвакыт җил давыл чыкса, агачлар сынса, ишеп яңгыр яуса, берничә көн туктамыйча. Менә шундый табигатьнең шундый кырыссыз күренешләреннән куркам. Бүгенге көндә чынга ашкан иң зур балачак хыялыгыз? 2 класс сыйныфта укыганда 8 яшемдә белә идем үземнең актриса булачагымны. Һәм шулай булды да. Бүтәнчә булу мөмкин дә түгел иде. Мин актриса булам, мин актриса булырга тиеш. Мин дә булмасам кем булыр дип чыгып киттем 16 яшемдә чемоданымны тотып 11 классны бетергәч. Укытучыларыма рәхмәт. Үзә сиңа математика кирәкми инде, ярар инде дип. Эшле куймыйча 5-легә генә укып, аттестатымда 5-леләр. Рәхмәт яусын укытучыларыма. Имтиханнарны эшләп биреп, качапса, син бит актриса булырга тиеш дип озатып җибәргәннәр иде. Сәлам барысына да. Мин сезне гел хәтерлим, яратам. Менә шулай актриса булдым, шулай актриса булып яшим, яратам һөнәремне, профессиямне. Гүзәл ханым, сезгә киләчәктә дә иҗади уңышлар теләп калабыз. Әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Сезгә үзегезгә рәхмәт, уңышлар барыгызга да.